Темабызны дәвам итеп, Ғабдулла Кариф исемендәге Қозан Татар дәүләт яшь тамашачы театр өчен быелгы театраль сезон зур җиңү белән тәмамлана. Санкт-Петербург шәһәрендә узган 18-нче Бөтен Россия Арлекин фестивалендә алар Хикмәт әкиятләре спектакле өчен фестиваль дирекциясенең махсус бүләгенә ия булдылар. Актер Эльдар Гатауллин иң яхшы ир-ат роли номинациясендә җиңү яулады. Бүгенге актуаль әңгәмәдә без балалар өчен спектакльләр, аның үзенчәлекләре турында Кариф театр артистлары Алсу Шакирова һәм Эльдар Гатауллин белән әңгәмә корырбыз. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Исәнмесез. Иңелек әлбәттә инде сезне шундый зур җиңү белән котлыйбыз. Бу җиңү безнең инде сезнең театрыгыз өчен генә түгел, бөтен Татарстан мәдәнияте өчен дә зур җиңү дип әйтергә кирәк. Сөйләп китегезче, ничек сезне Россиянең мәдәни башкаласы Санкт-Петербург шәһәре каршы алды? Санкт-Петербург бит инде ул безнең өчен ниндидер соры, яңгырлы, һәрвакыт моңсу шәһәр. Без килгәндә анда һәрвакытта да кояш иде. Һәм дә Арлекин фестивале узган вакытта һава торышы гел яхшы булды. Менә безне ул шулай көләч җыеп каршы алды һәм дә инде андагы тамашачы да безне бик яратып кабул итте. Ничә театр катнашты? Спектакльләр конкурсы эчендә 19 спектакль, 19 театрлар һәм дә инде 4 спектакль конкурстан тыш күрсәтелде. Барысы бу 100 спектакльдән сайланып алган спектакльләр күрсәтелде һәм дә инде без шуның 19-ның берсенә арасына үзебез дә эләктек. Һәм без шуңа бик шат. Белемчә, менә бу спектакльне караучылар бик гаҗәпкә калдылар. Калганнар дип ишеттем. Алар сезнең татарча сөйләшкәнне ишеткәчтен, аннан соң әле рус теленә күчкәчтен дә сез әле рус телендә дә сөйләшә аласызмы икән дип шулай гаҗәпләнгәннәр, дөресме бу? Әйе, дөрес. Балалар гомумән бик яраттылар. Безнең янга чыгып алар бик озак безнең белән сөйләштеләр, әңгәмә кырдылар. Аларга сюжет линиясы да кызык иде, аларга кемне уйнаганы да кызык иде. Һәм дә инде әйе, сез әйткәнчә алар шаккаттылар безнең рус телендә дә, татар телендә дә камил сөйләшә белүебезгә. Ул бик әйбәт булды, тел проблема булмау өчен ки спектакль без беләбез, спектакльнең үз теле бар һәм дә инде бу тел мәсьәләсе, тел белән әңгәмә алып бару гына түгел, спектакль күбесенчә эчендә булган рухыңны, үзеңнең атмосфераңны шулай зритель белән сөйләшү бик әйбәт булды. Һәм дә инде тәшкилат тагын кайвак спектакльләр була, зрительгә ашый, критикларга ашамый, кай вакыт критикларга ашый, зрительгә ашамый. Инде менә бу спектакльбез безнең шулай булып чыкты, зрительгә дә, критикларга да бик күңелләренә май булып ятты дип әйтергә була. Шулап та менә синең сүзеңне инде дәвам иттереп, Илдар, шуны әйтергә кирәк. Сезнең бу спектакльгез Грозный шәһәрендә узган бер фестивальдә шулай ук бик зур җиңүгә ирешкән иде. Димәк, инде бу спектакль сезгә уңыш китерә дип әйтергә мөмкин. Хикмәт әкиятләренең үзенчәлеге нидә икән дип без үзебез дә сорау бирәбез кай вакытта. Ләкин мин менә үзем ике әним баласы буларак шуны әйтәсем килә. Хәзерге вакытта без үскәндәге мультфильмнар, без үскәндәге спектакльләр белән генә балаларны җәлеп итеп булмый. Һәм гади тамашачыны да, һәм критикларны да. Бу спектакльдә инде шул хәтле күп яңа алымнар, костюмнар, декорация, музыка һәм инде хәзерге вакыттагы балаларга кирәкле бер артлы тиз үзгәреп тора торган картиналар. Һәм бу спектакль нәкъ менә шушы әйберләргә бай һәм дә инде безнең энергиябыз да барып җитәдер дип уйлыйм мин. Монда инде режиссер алымнары да һәм инде труппаның зур өлеше керүе дә минемчә шулай. Алсы, сез минем инде менә киләсе сорауыма да җавап таптыгыз дип әйтергә була, чөнки минем сорыйсым килгән иде. Менә балалар театрына нәрсә кирәк, нәрсә белән аларны җәлеп итәргә була? Эльдар, бәлки сез дәвам итәрсез бу сорауга җавапны? Тыш яктан килгәндә спектакльнең ул алсы әйтте дөрес. Миңа калса безнең менә бу спектакль нәрсә белән үзенчәлекле. Без монда балалар белән гади темага гына сөйләшмибез. Без балаларга балалар итеп карамыйбыз. Без балаларга үзебезнең ровесниклар дип, үзебезнең безгә якын кешеләр дип зур темаларны алдык. Ул инде
элекке спектакльләрдән китү дип уйлыйм, чөнки элек ул спектакльләр бик гади, бик менә өстә генә булган темаларга гына сөйләшү. Без инде үзебез дә уйлаган, ничегрәк зритель аны кабул итер. Спектакльдән соң күп балалар килә, сораша, күп нәрсәне аңлый. Мәсәлән, нинди сорауларга җавап эзлисез? Бәлки әйтеп китерсез темаларын? Бу гадәттә инде үзебезнең яши торган җиребезне саклау турында бара. Ата белән балалар мөнәсәбәте турында бара. Күбрәк мин уйлыйм, шул үзебезнең дөньябызны саклап калу турында сөйләшү барадыр дип. Чөнки ул безгә хәзер бик актуаль. Без инде күбрәк потребительләр була торып, үзебезнең торган җиребезне онытабыз. Һәм дә инде минем шуны да өстәп китәсем килә. Гомумән безнең театрда хәзерге вакытта Илдар әйтмешли, без балалар белән төрле темага сөйләшергә курыкмыйбыз. Без алар белән мәхәббәт турында да сөйләшәбез, дуслык турында да сөйләшәбез, һәм дә инде без алар белән үлем турында да сөйләшергә курыкмыйбыз. Безнең һәрбер спектакль хәзерге вакытта балалар өчен генә түгел, гаилә өчен дип уйлыйм мин. Ул Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте дисеңме, Мио минем Мио дисеңме, Кәҗүл читек дисеңме, Хикмәт әкиятләре дисеңме. Шуңа күрә безнең театрга балаларны мәктәп белән генә алып килү түгел, ә менә балалар әти-әниләре белән килеп, үзләренең аңламаган, үзләрендә сораулар тудырган ниндидер өлешләре булса, алар әти-әниләреннән сорасыннар иде дип, менә әти-әниләре белән килсен дип көтеп калабыз без аларны. Сез хәзер җәйге ялга китәсездер, әйеме? Әйе, сезоныбыз ябылды. Сезон ябыла, тик әлегә проектлар бар. Без инде заявкалар, кастингка заявкаларда бирдек. Әлегә көтеп утырабыз. Яллар ял булмас, яңа ачышлар көтәбез. Уңышлар телибез сезгә. Без инде сезне киләсе сезонда бөтенегезне дә көтеп калабыз. Алла берсе киләсе сезонда безнең бәхетле көнем спектакле белән ачылып китәчәк дип беләбез без. Алла берсе, безне дә инде киләчәктә уңышлар көтер, безнең әле алда фестивальләр. Әйе, менә шул фестивальләргә кадәр рәхәтләнеп ял итегез. Ярый, бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле кунаклар, бүгенге актуаль әңгәмәбезнең кунаклары булганыгыз өчен.